Район башлыгы Разиф Кәримов зәй ветераннарын җиңү көне алдыннан котлады. Быел районда җиңүнең 76 еллыгын 11 сугыш ветераны каршылый. Я весь год говорил о том, что, значит, Рустам Нургалевич обязал дожить до 100 лет и приедет сюда на этот, значит, юбилей. Да. Вот, лично вам его поздравления и, конечно, нашим... Татарстан Республикасы президенты муниципал район котлауын беренче булып легендар ветеран зәйле Леонид Маштаков алды. Район башлыгы Разиф Кәримов аңа президент котлауын укып, муниципаль район Бердәм Россия партиясе бүләкләрен тапшырды. С таким станом, как глаза, синевой горят глаза, не задерживай движение, казаку кричит. Казаки, казаки, едут по Берлину наши казаки. Район башлыгы сугыш ветераны Валентина Лыкова да кунакта булды. Быел аңа 98 яшь тулган. Стараться жить, не болеть. Да. 98 отметим уже летом. Да. Михаил Фирсов фатирында да кунакларны көттеләр. Моңа кадәр ветераннар очрашуларга йөрсә, хәзер алар өйдә генә кунаклар көтә. Личные поздравления президента Республики Татарстан Рустама Нургалевича Минниханова. И, конечно же, наше поздравление. Анна Моисеева да кунакларны көтеп алды. Ул шанлы сугыш хатирәләрен иске альбом битләреннән карап искә алды. С праздником вас пришли поздравить. Спасибо. С праздником. Привез личные поздравления президента Республики Татарстан Рустама Нургалевича Минниханова. Исемлектә соңгы ветеран Николай Лапин иде. Район башлыгы ветеранны котлап, аны җиңү парадына чакырды. Халыкны социаль яклау бүлеге башлыгы Эльмира Хуҗина шулай ук 2 концлагер тоткын янында булды. Концлагер тоткыннары Валентина Иванова белән Галина Попова җиңүнең 76 еллыгына багышланган күчтәнәч азык-төлек җыелмалары алды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.